Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Саулармысыз, хөрмәтләребез. Гасырлар буена кешелек акылы белемгә, яктылыкка омтылган. Белем бәхет ачкычы, дәрәҗәнең баскычы дип юкка гына әйтмәгәннәрдер борынгылар. Кыска вакытлы яллардан соң укучылар, шәкертләр яңа гыйлем тупларга керешә. Без үз чиратыбызда яңа эш атнасын башларга дигән нияттә тапшыруыбызның күңелгә якын моңнар белән тулы музыкаль чыгарылышын тәкъдим итәбез. Әле бит аның саны гына да ни тора, көненең саны 7-легә туры килде. Сез быел көзге урманда булдыгызмы әле? Әллә өй, эш, балаларны сәбәп итеп тагын бу тылсымлы вакытны уздырып җибәрәсезме? Бу шамай бит безнең бик техникасы шундый мотор, бер җирдә юк, безнең республикада гына, Татарстанда гына, аны ничек саклап калырга кирәк. Үзенең картиналарын рәссам Анатолий Холок иҗатын, Коръән язмаларын һәм 15нче гасыр рәссамы Мөхәммәд Сиях Калам иҗаты белән илһамланып ясыйм. Аллага шөкер, моңлы җырчыларыбыз бар, булачак, алар үсеп тора дигән сөенеч белән без тапшыруны дәвам итәбез. Көз тормышка ашкан эшләргә нәтиҗә ясау вакыты. Башкарылып өлгермәгән эшләрне, уңышсызлыкларны көзге яңгыр белән юып төшерергә кирәк. Аннары инде көзге саф һаваны күкрәк тутырып суларга була. Көзнең иң матур чагы. Кызгылт алтын төсләрдән, салкынча саф һавадан, дымлы җир, яфраклар исеннән башлар әйләнә. Сез быел көзге урманда булдыгызмы әле? Әллә өй, эш, балаларны сәбәп итеп тагын бу тылсымлы вакытны уздырып җибәрәсезме? Алайса, әлеге видеоязма сезнең өчен. Көзге урманны һичшиксез барып күрергә кирәклеген исбатлап, без кимендә 10 сәбәп таптык. Табигать ул иң яхшы рәссам. Мондагыдай камил матурлыкны бер генә күргәзмәдә дә таба алмассың. Көз сулышын өргән өрәңге яфрагы гына да шуны дәлили түгелме? Урманга килеп керүгә үзеннән-үзе иркен итеп сулыш аласың. Чөнки һава кислородка бай. Аны бүлеп чыгаручы агачлар бик күп монда. Урман һавасын сулауга кандагы кислород күләме дә арта. Димәк, йөрәк, баш мие һәм башка әгъзаларның эшчәнлеге дә яхшыра. Хәтта матдәләр алмашы һәм уйлау процессы да көчәя икән. Урман һавасында тискәре корылган ионнарның күп булуы да сәламәтлеккә яхшы тәэсир итә. Аны сулау канны сыйгайта, кан басымын төшерә, арганлыкны бетерә, иммунитетны күтәрә диләр белгечләр. Урман аеруча шәһәрдә яшәүчеләр өчен кирәк, чөнки мондагыдай тынлыкны анда хәтта төнлә таба алмыйсың. Ара-тирә агачлар шыгырдавы һәм яфраклар кыштырдавы гына ишетелә. Рәхәт. Көзге урман тәнне генә түгел, җанны да дәвалый. Биредәге тынычлык, күзләрне иркәли торган төсләр, яфраклар аша төшкән кояш нурлары нерв системасын тынычландыра, стрессны бетерә икән. Үзегез сынап карагыз әле, урманда ачулар да тиз онытыла, күңел тынычланып кала бит. Урманда җәяү йөрүнең файдасын әйтәсе дә юк. Шәһәрнең асфальт урамнары белән чагыштырганда, җирдән атлау буыннарга җиңелрәк бирелә икән. Шулай урман һавасы сулап, аякларны язып җәяү йөргәндә, гөмбәдә очратырга мөмкин. Күрәсезме нинди матур? Җыеп кайтам да кышка әзерләп куям Алла бирсә. Урман әле гаиләләрне дә берләштерә, татулаштыра. Табигать кочагында әңгәмә ихласрак бара. Кешеләр бер-берсенә якынрак булырга омтылалар икән. Балалар өчен дә урман бик күп кызыклы әйберләр әзерләгән. Әйтик, бергәләп матур яфраклар, имән чикләвеге җыярга мөмкин. Көзге урманда фотолар аеруча матур чыга. Күрәсең, тирә-юньдәге матурлык безнең күңелләргә дә күчәдер. Күзләр бөтенләй башкача карый башлый. Кыскасы, сезне көзге урман көтә. Һава сулап кына яшәп булмый, әлбәттә. Тамак ягында, кесә ягында кайгыртырга кирәк. Без беренчесенә тукталырбыз. Шикәрне күбрәк кушсаң, кыш теле артык кызыл булып пешә. Бу очракта инде алтын урталыкны сакларга кирәк. Уңган килен бүген иртә торып кыш теле пешергән, шулаймы? Юк, мин шәледән килгән рецепт буенча өйрәнәм генә әле. Шул турыда сюжетны бергәләп карыйк.
Хар кыштылып пişireriz. Hayırlı saatte bakın. Yumruk alam, bişni. Şunun ikisin. Orta salam, ikisin. İkini salam. Bunların üstüntüsünü alam. Üstüntüsünü sonrasına salarız. Azıra semetip tuz salarız. Azgına bir su salarız. Azgına su da salarız. Tarağıcı bulatına gerek. Savut, mayını salıp gazga koyarız. Gazda zılına duramay. Allah'a tapşırıp komarını basıp bari kış dönüne diye komarını. Bismillahirrahmanirrahim. Nahar komarını bulgelep koyam. Ustum yeriz. Kortağa gerek ana. Kolunu yaratmıyor kıştılı. Tuka bulsun. Kıştılı bik tıktırıklı. Zavaklı ışıl kıştılı pişiru. Ne tuka buldu kıştılı. Tuka bulurga diyiş. Ne? Hadi şunu kikerim. Mayımız готовый mı? Her birini salıp karayım. Pişse may готовый bular. Kupret tutsa. Oho, may готовый. Kupret minse üstüge ungan bulaydı. Allah'a şükür kıştırımız ungan. Naksı matır pişer. Ne dostlarım, kıştırı hazır buldu. Çayı içeriz, çaylarımız temli bulsun. Siz de şu ettirip pişirip karağız. Hava suladık, aşadık, hazır kiyinesi gine kaldı. Kiygen kiyimін көрсәң дә жаным бәгърем, үзең күргәндәй булам. Киімнәрдә безнең асылыбыз чагыла. Белеп ки рубрикасы һәр вакыт затлылык ягында. Лилия, рәхим ит сүз сиңа. Исәнмесез. Әле кайчан бу киемнәр трендлар исемлегендә иде. Бүген инде заманча классикны тәшкил итә. Бүген нәкъ менә шундый трендлар турында сөйләшербез. Аларны күрмичә алырга мөмкин, чөнки бу киемнәр хәзер инде база һәм тагын 4-5 ел әле актуальлеген югалтмаячак. Трендлар турында сүз башлаганбыз икән, тарихка күз салыйк, дөньядагы иң сәер трендларны барлык. Һәр чорның үз модасы. Кайберләренә карыйсың да шаккатасың. Һәр шедеврның үз ихтыяҗы. Кайсыларыдыр статусны билгеләргә ярдәм иткән, кайберләре авырулар белән бәйле кимчелекләрне яшергән. Төрле чорда булган иң сәер 5 трендка тукталыйк. Бомбаст. Елизавета чорындагы картиналарга карасаң, кешеләрнең бик сәер киемнән икәнен күрәсең. Аларның җилкәләре, аркалары, эчләре бомбастлар белән тутырылган. Бомбастлар төрле материаллардан ясалган. Йон, киндер, ат ялыннан. Әлеге уңайсыз киемнәр модадан 17-нче йөздә генә чыккан. Икенче сәер тренд – чоппинг. Бүгенге заман хатын-кызлары да биек үкчәле аяк киемен ярата. Гадәттә аларның үкчәсе 7-12 см, ә менә 16-нчы йөздә модада булган чопперларның биеклеге 50 см-га кадәр җиткән. Аларны Италия һәм Испания хатын-кызлары кигән. Статуслары югарырак булган саен чоппер да биегрәк булган. 1840 елларда кринолин модага керә. Ул от ялыннан эшләнгән итәк. Хатын-кыз күлмәгенә кабарынкы форма бирер өчен киелә. Ул бик авыр һәм уңайсыз була. Ел саен диярлек аның формасы үзгәреп торган. Тагын бер тренд – пудрланган париклар. 17-18 гасырда калын чәч иң югары статуста булуны белдерүче символ була. Чәче булмаганнар парик кия. Ул вакытларда Европада авыру чиста кешегә эләгә дигән уйдырма яши. Шуңа пычрак тәннең исен басар өчен парикларга күп итеп лаванда, апельсин исе килеп торган пудра сипкәннәр.
Инде бүгінгі күнге әйләнеп қойдық. Бірінші тренд туры яйса халат тибында пальто. Менә инде 5-6 ел мындай пальто гардеробларыбызда иң популяр киім. Килешәсездер уңайлы да, матур да. Аны бер нинди мода кысаларына кертеп булмый. Демәк, без әле пальтоны озак еллар кие алачакбыз дигән сүз. Алдағы тенденция сырған куртка. Иратлар күлмәге формасындағы мындай курткалар модаға бик сак адымнар белән кергән иде. Әмма менә инде 2-3 ел позициясын бирми. Подиумнарда да бик еш очрый. Хәзер инде аны курыкмыйча классика исемлегенә кертә алабыз. Аның белән күп катлы образлар ясау мөмкинлеге дә бик зур. Базы гардеробына шикләнмичә касуха курткаларында кертәбез. 10 ел элек мондай өске кием шулай популяр булачак дисәләр ышанмас идек. Әмма базы гардеробына аның нәкъ менә оверсайз форматы керде. Классикага әйләнгән тагын бер тренд киң киемнәр. Хатын-кызларның базы гардеробына ир-атлар костюмы, ниндидер зур детальләр, киң шалбарлар үтеп керде. Алар белән бик күп төрле образлар ясарга мөмкин. Һәм ул һәр хатын-кызның гардеробында булырга тиеш. Аңлагансыздыр, салынып торган киемнәр икенче планга күчте. Сәхифәдән нинди генә теманы алсам да күн сүзе очрамыйча калмый. Чөнки ул да хәзер инде классика. Ир-ат күлмәкләре, жакет, шалбар, тренч, итәк булар барысы да күннән булырга мөмкин. Минимализм яратучылар арасында да ул популярлык казана. Чөнки теләсә нинди образны баетып җибәргә сәләтле. Оверсайз киң киемнәр турында әйтеп узган идем, бу шулай ук салкын сезонда киелә торган өске киемнәргә дә кагыла. Тренч, пальто, пуховик, сез әле һаман аларның кысып торганын киясез икән, уйланырга вакыт. Менә инде 5 ел иркен силуэтлар модада, һәм алдагы елларда да ул позициясын бирергә җыенмый. Бу шулай ук шалбарга да кагыла. Бүген бер шиксез киң шалбар классика дип әйтә алабыз. Итәкләргә килгәндә, монда медиа озынлык өстенлек итә. Бу замана классикасы. Аның туры өлгелесе һәм А-силуэтлысы модада кала бирә. Стильләргә килгәндә, романтик стильне без база гардеробына кертә алабыз. Соңгы 4 елда подиум коллекцияләрендә бала итәкләр, челтәрле блузка, яка, винтаж, чәчәкле принтны бик еш күрәбез. Һәм көндәлектә дә бик рәхәтләнеп кулланабыз. Дизайнерлар бу тенденция әле озак еллар сакланачак дигән фикердә. Аяк киемнәренә килсәк, сыланып тормаган торба кунычлы итек, кысып торган ботильон, лофер, Мэри Джейн, нечкә баулы босоножка һәм тупас ботинка шулай ук хитлар исемлегендә позицияләрен нык саклый. Димәк, аларны да база гардеробка кертәбез. Бүгенге менә шулар, әлбәттә трендлар турында сөйләгәндә, аларның бары трендлар гына булуын онытмыйк. Һәрвакыт үзебезгә килешкәннән ошаганын сайлау мөмкинлеге бар. Шуңа күрә мин сезгә тәкъдим итәм, ә инде аларны куллану сезнең эш. Һәрвакыт матур булыгыз дигән теләктә мин сезнең белән саубуллашам. Җирдәгезчә кая барма, җирдә матурлыклар. Менә мәсәлән, безгә бүген Болдинада Пушкин утары белән танышырга мөмкинлек булды. Ай, Пушкин дигән шундук Онегин, аның төрле шигырьләре, поэмалары искә төшә. Мәсәлән, мой дядя самых честных правил, когда не в шутку занемог, он уважать себя заставил и лучше выдумать не мог. Его пример другим наука, ну боже мой, какая скука. Аны суга салып, менә бер кашык белән йотарлык дип әйтте ди. Әйдәгез, бергәләп хозурланып алыйк. Болдина авылы. Хәзер ул Зур Болдина буларак билгеле. Түбән Новгород өлкәсенә карый. Биредә Пушкиннар утары урнашуы әлеге төбәкне еракларга таныта. Ул 1911 елга кадәр берничә гасыр дәвамында Пушкиннарныкы булып саналган. Кайчандыр утар, ә хәзер Александр Сергеевич Пушкин исемендәге Болдина дәүләт әдәби мемориаль һәм табигать музей тыюлыгы. Музей элеккеге Алпавыт йортында 8 гектар ярым мәйданны биләп торучы гаҗәеп матур парк территориясендә урнашкан. Биредә берничә буа бар. Парк эчендә 2, югары һәм түбән. Ярларында агачлар үсә. Мәсәлән, менә бу ак талга 250 яшь чамасы.
Мындағы ике карт имән дә тарих сакчысы булып тора. Утарда урнашкан башка биналарда шул чырларга алып китә. Төп мунча сакланмаган, ләкин аның нигезенә Пушкин заманындагы сыман 20-нче гасырның 70-нче елларында менә монысы салынган. Бер түбә астында мунча да, кер юу йорты да. Шулай ук биредә Раштуада күрәзәлек итү темасына экспозиция эшләнгән. Аның төп экспонатлары көзге, тукыма һәм шәм. Ат абзары белән арба сарае да яңадан төзелгән. Ат абзары өстендә люклар урнаштырылган. Пешәнне утлыкка салу шулай җайлы булган. Фаэтонны да музей заказы буенча махсус эшләткәннәр. Экипаж да музей экспонаты исәпләнә. Алпавыт йорты янында берничә гадирәк йорт урнашкан. Анда элек гыйбадәтханәдә хезмәт итүчеләр яшәгән. Ә хәзер биредә Пушкин әкиятләренә багышланган экспозиция урнашкан. Парк территориясы артында тагын ике буа бар. Берсе чиркәү янында ук. Әлеге гыйбадәтханәгә Пушкинның бабасы Лев Александрович 1790 елда нигез салган. 1934 елда чиркәү бетерелә. Шагыйрьнең тууына 200 ел тулу уңайыннан ул яңадан торгызыла. Болдина авылының күренекле урыны Пушкиннарның гаилә утары. Ул федераль дәрәҗәдәге мәдәният һәйкәлләр исемлегенә керә һәм бик рус шагыйре иҗаты белән бәйле иң мөһим урыннарның берсе санала. Иҗат темасын дәвам итик, җәмәгать. Нәкия аның шкафында Ояз Гыйләҗев Мәскәүдән алып кайткан француз хушбуеның флаконы 60-нчы еллардан бирле саклана икән. Ачкач исе әлдә килә диләр. Үзеңнең зурлыгыңны, халкыңның бөеклеген бар тик эш белән, акыл белән, мәдәният сәнгать әсәрләре белән генә күрсәтеп була дип кабатларга яраткан Ояз ага. Ояз Гыйләҗевнең иҗаты әдәбиятыбызның кыйммәтле бер өлеше. Дүрт ел элек бик инде Ояздан соң калган хәлендә йорт искерә төшкән иде, буярга кирәк иде. Менә хәзергечә әйттерим дип сайдинклар белән эшләттем, пластик тәрәзәләрне алыштырттым. Шунда столар ремонтларга килделәр дә инде. Нәкия апа искергән бит инде бу йорт, ник шул кадәр расходлар чыгарып төзәттертәсең, яңа йорт салдырсаң арзангарак төшәр иде бит диләр. Мин әйтәм, ey балалар, мин Оязның әйберсенә кагылырга куркам, Ояз рәнҗеп ятыр дип. Менә шушыны гына ремонтлыйк һәм шушлай итеп яшим, шушлай яшәргә миңа рәхәтрәк дип әйттем. Икенче катка менеп эшләргә ярата иде ул. Иссе вакытта эшли алмый иде, монда бик иссе була иде. Көзгә таба шушында менеп шушында эшләп утырырга ярата иде. Ничә еллардан соң гына килде әле. Электр юк иде. Менә аннан соң инде менә шул электр булганчы шушында барыбер бакчада яши башлагач, менә шушы лампаны түшәмгә элеп куеп, менә илгән нидә бар шушында. Менә остагы урта бүлмәдә менә шулай иленеп тора иде. Мин аны күз карасы кебек саклыйм. Niye kuğu atılmasın diyeyim, balalar menip bota kurmasın deyip ortlarından göreyim. Mine Oyaz bilen birge yaşağı bizden bir istelik ol. Sementirованный şep bozuldu. Yurtunu solganda, biz solgan ol yıllarda холодильниклар yok idi әлі. Холодильниклар барын білеміз, холодильникні сатып алу мөмкин түгел иде. Ширатқа тұрып қына қозан үшінде холодильник алу проблема иде. 64-нче елда біз мында келдік, холодильник та yok. Ісі күнлерде әйбірлер бик тез бұзыла бит енді. Мен боз қазырға тұтындым, түзеушілер юрт түзей, мен бозы қазырға тұтындым шушы бүлмәді. Ояз очуланан не қазайсың боз? Нешік мен айтам, юрт бозсыз болсын енді ол.
Ояз пыр туздырып мені ошоланды енді ондан шықыр қозым енді бек зор бардым. Шунан енді ұсталарыны yolлап, тиренрек иттеріп қозытты. Hem бек әйбәт үстен мына шпаллар белән әйләндереп алынган 10 квадрат метрлы зор бозул хаманда тұрайын мен шулай хәзер. Мен анда түшкәнем юк, 10 еллар бардыр инде хәзер. Балаларымны шушында дачада әнкәй тәрбияләде. Әнкәй дачаны яратмаса, балаларым жер яратып, оғаш яратып, үсімлік яратып, үсмәсләр иде дип уйлыйм. Әнкәйебезнең бүлмәсе иде. Хәзер дә балалар әби бүлмәсе дип йөртәләр. Әби моны җәннәт йорты кебек иттереп, чиста, матур, пөхтә итеп, чиста итеп тота иде. Хәзер дә әнкәйне сагынып, менә аның үзеннән оннан калган камзулларны шушылай иттереп, аның бүлмәсендә әнкәйне сыпырган кебек, шул камзулларны сыпырып искә алып яшим. Хәзер дә мин Аязның әйберләренә кагылам да Аяз нәрсә әйтер микән дип уйлыйм. Аяздан куркам, Аяз рәнҗер дип куркам. Гомер буе Аязга буйсынып яшәлгән, Аяз чәясәргә тырышылган. Аяз дөрес яшәде, Аяз ихлас, ниле, намуслы кеше иде. Шулай күнегелгәндер инде, миңа шундый сиңгән инде. Аяз белән мин 45 ел яшәдем. Хәзер ул киткәч инде менә 20 ел хәзер. 65 ел мен Аяз белән бергә хәзер. İcad kişisi için en kadirlisi ol elbette senin yanında ышанычлы, тугры иптәшең, балаларыңа әниең, senin icadыңны менә түкми-шәшми барлап саклап торучы якын кешең. Ул әлбәттә хатындыр инде. Нәкый апага рәхмәт яусын. Рәссам иҗаты өчен иң мөһим сыйфат аның эчке дөньясы, рухи дөньясы бай булу. Алдагы сюжет кыяшлы рәссам Мәдияр Хаҗиевның иҗаты турында. Пиялага инде мин 2000 елларда башладым мин аны. Әле шамай техникасы битеп барайдыр ия. Әкрен генә күтәрелә башладым. Мен әйтәм, бу шамай бит безнең бик техникасы шундый мотор, бер җирдә дә юк, безнең республикада гына эшләр, Татарстанда гына, аны ничек саклап калырга кирәк дип. Уйлап бирдем дә, мен әйтәм, шуны күчереп карыйм әле нәкыш сәнгатенә. Рәсемне башта кагызга төшерәсең. Кагыздан аннары пияла астына куясың да шул рәсемне туш белән ясап чыгасың пиялага рәсемне. Шул кагыздан күчереп инде. Аннары майлы буялар белән эшләргә була. Мин темпер дигән шундый казиновый клейдагы краска белән эшләп, шуны краска белән эшләп чыгам да буш урыннар калдырам. Буялмыйча, буям кайбер урыннардан. Шул буш калганнарга конфет кагызлар ябыштырып чыгам. Kaç biləm, ol bütünlüy motorluq bir ikinci nimdir bir yanıp gitə. Türlüçə görünə, geç bilə bir türlü görünə, gündüz bilə bir günə şu an görə bik. Şonday sirlilik birə deyib aytам bu konfet qağızları. Тоқталып қалмасын деп оқушыларға үйретіп, мастер-класслар үткәріп, түрлі жерлерде, шетелдерде мастер-класслар үткәрдім. Татарстан бүтін шәһәрләрендә бу үйреттім менә моны. Бүтінсенә бигершей. Менә без күргәзмәдә катнашканда, Россияның күргәзмәсендә Третьяковская галереяның сәнгать белгечләре бик эшләттеләр. Ничек эшләнгән бу, шундый мотор дип сорашып, шулай итеп
кызыксындылар шушы эш белән. Бик кызыксыналар. Менә мин күп илләрдә булдым, Төркия илләрдә. Бер җирдә дә бу техник белән язучы юк. Бездә генә. Ул техниканы саклап калырга кирәк. Уйлап кына кара, Зөлфия. Рәссам булыр өчен нинди булырга кирәк икән? Ул гомумән галәмнән бирелгән, Аллаһ Тәгалә бирелгән идер бүләктер. Үз кулың белән тотып, күргәнеңне тагы да матуррак итеп тасвирлау сәләте. Төрек рәссамы Иргин Инанның күргәзмәсе турында сюжет карарга тәкъдим итәбез. Тешләр бакчасы дигән күргәзмәне игътибар белән карыйк. Үзенең картиналарын рәссам Анатолий Холук иҗатын, Коръән язмаларын һәм 15-нче гасыр рәссамы Мөхәммәд Сиях Калам иҗаты белән илһамланып ясый. Бүген без төрек рәссамы Иргин Инан күргәзмәсендә. Үзен укыткан профессорга хат язганда, аның күзенә бер бөҗәк чалына. Уенда шул бөҗәкне ясый, ә кулы хат яза. Әлеге җан иясе белән бәйле тема әнә шулай туа. Ә иллюзияны ул төсләр ярдәмендә булдыра. Эргин Инан картиналары төрле техникалар, материаллар, буяулар, чынбарлык, фантастика, Азия һәм Европа катнашмасы. Ул кеше һәм әйләнә-тирә дөнья арасындагы мөнәсәбәтләрне күрсәтергә тели. İkona tekniğinin bütün yapısını, bütün... Мин иконалар ясау буенча дәресләр алдым. Беренче эшләрем аларга багышланды. Рембрандтның һәм башка рәссамнарның техникларын өйрәндем. Кулъязма, литография, гравюра. Бу технологияларны Мюнхендә үзләштердем. Бүгенге эшләрем нәкъ менә шул техникларга таянып ясалган картиналарым. Төрек рәссамы Эргин Инанның Казанга гына түгел, Россиягә да беренче килүе. Kazan'ı ben buraya gelmeden evvel Казан турында ишетеп белә идем, әмма аны шул кадәр матур шәһәр дип уйламый идем. Эшләремдә мин еш кына искене яңада итеп тасвирларга яратам. Казан да менә шундый, яңа төзелешләр арасында иске архитектураны күрәбез. Аның эшләре Анкара, Истанбул, Мюнхен, Брэдфорд, Британия музейларында саклана. Һәм ниһаять, заманча сәнгать галереясында аның төшләр бакчасы дигән күргәзмәсен Казан тамашачысы да күрә алачак. İçimizi ısıtan duvarlardaki bu resimleri görmek... Бүген диварлардан әлеге картиналарны күрүебез белән без бәхетле. Алар салкын көзге көннәрдә җанны җылыта. Күбәләкләрнең гомере кыска, тик бу рәсемнәрдә алар әле озак яшәр. Рәссамның барлык эшләре безне уйланырга чакыра. Һәрберебез яшәү дәврендә үзгәрешләр кичерә. Барыбыз да җанындагы курчакны матур күбәләккә әйләндерә алсын иде. Бу күргәзмәгә килүчеләрне әлеге буяулар матурлыгы яңа эшләргә илһамландырсын иде. Күбәләкләр, шикерткәләр, коңгыз һәм башка бөҗәкләр. Көзне яратуның тагын бер сәбәбе ул муллык, уңыш чоры. Өстәвенә безнең туган көннәрдә шунда ярар тапшыруга әйләнеп кайтыйк. Кунакханә сәхифәсенә рәхим итегез. Бүген бездә кунакта КФУ мөгаллиме, эколог Наил Назаров. Хуш килдегез. Наил, сәлам, хуш килдең. Без зәңгәр күлләр турында сөйләшербез һәм экологик вазгыятькә кагылышлы сораулар бирбез сиңа бүген. Экологик вазгыят турында сүз кузгатсак, адәм баласы бу юнәлештә тиешле дәрәҗәдә тәрбияле булсын өчен нинди гамәлләр кылырга кирәк икән? Инде без экологик тәрбия турында сөйләйбез икән, монда иң беренче чиратта гаиләдән башларга кирәк минемчә. Менә шул ук гади генә үзең тоту кагыйдәләрен үтәү, табигатькә карата, хайваннарга, үсемлекләргә карата игелекле булу, менә бу иң төп шартлар дип уйлыйм үземчә. Аннан соң инде әлбәттә балалар бакчасында, мәктәптә монда инде күбрәк мөгаллимнән, укытучыдан бу процесслар. Димәк, һәр вакытта инде сиңа үрнәк бирүче кешедән тора бу мәсьәлә. Ул иң беренче чиратта гаиләдә булса әти-әни, аннан соң укытучы, аннан соң инде синең үз акылың, үз тәҗрибәң шуңа өлгерергә тиеш. Ә без менә әйтеп үткән зәңгәр күлләрнең торышы ничек? Чөнки ул дөнья күләм дәрәҗәсендә зур хөрмәткә ия күлләр бит безнең байлыгыбыз. Дөрес, чыннан да менә без сөйли торган зәңгәр күлләр Татарстанда бу бердән-бер күлләр, алар өчәү инде, өчесе дә якынча бер тирәдә урнашкан. Бу инде Авиатөзелеш районы һәм Биектау районы территорияләрендә.
Гомумән, менә бу зәңгәр күлләр ул айрым күлләр тибы булып санала, зәңгәр күлләр тибы дип санала, һәм мондый күлләр дөньяда бик күп түгел. Күбрәк мондый типтагы күлләр таулар территорияләрендә урнашкан, менә шул Уралда, Кавказ тауларында һәм бик сирәк очракта менә инде тигезлекләрдә. Безнеке сирәк очрак димәк. Безнеке бик сирәк очрак. Менә безнең күлләргә охшаш типтагы күлләр тагын Марий Эл Республикасында бар һәм Башкортстанда. Һәм менә Европа территориясендә, Россиянең Европа өлешендә мондый күлләрне бармак белән генә санарлык дип әйтергә кирәк. Аның торышы, бүгенге хәләте ниндирәк соң? Инде хәләтенә килгәндә, экологик яктан әйтеп узганымча, бу инде уникаль күлләр системасы, бу уникаль гидрологик система, уникаль экологик система һәм соңгы вакытларга кадәр экологик хәләтенә бик зур зыян килә, чөнки елдан ел монда рекреацион нагрузка арта бу күлләргә, чөнки елдан ел туристлар, кызыксынучан кешеләр күбәя менә бу күлләр янында. Һәм бу инде иң беренче чиратта күлләрнең хәләтенең начаруена китерә. Ник дигәндә, монда бик күп су коену очракларына тап булабыз бит инде. Аннан соң кыш көне дә активлык кимеми дияргә була. Менә салкын суда коенучы кешеләр кыш буе бу күлләрдә үзләренең күнегүләрен үткәрәләр. Аннан соң инде кайбер кешеләр машина белән дә керергә дә батырчылык итәләр. Һәм менә бу гомумән шикләр куйсаң да, әйе, менә урап үтүче кешеләр бар, юлларын беләләр, кызганычка каршы. Сез проблеманы менә атадыгыз, хәл ителү ысуллары уйланамы? Бу эш өстендә борчылулар гынамы яки? Берничә ел элек бу шишу эшләре бик уңайсыз, тискәре нәтиҗәгә китерде. Чөнки уйланылмыйча эш ителгән булды. Менә бу яр буйларын ныгыту эшләре, анда инде ныгытма эшләрендә катнашкан тракторда батып китте ул күлнең суында. Менә шуңа күрә монда инде күп кенә шартларны күз алдына китермәү аркасында, дөрес прогнозламау аркасында барлыкка килгән проблемалар инде бу. Чөнки менә бу зәңгәр күлләрнең яр буйлары, алар бик йомшак тау тукымнарыннан тәшкил итә һәм шуңа күрә монда авыр техника кертеп эшләргә гомумән дә ярамый. Иң күп дигәне ул ручной труд дип әйтәбез инде, ягъни кешеләр кул эше белән генә мөмкинлек бар. Шуңа күрә монда бик нәзик система, бик нәзик туфраклар, шуңа монда бу эшләрне бик четерекле һәм алдан бик уйлап эшләргә кирәк. Димәк, шундый нәтиҗәгә килеп була, аның тирә-юнен үзгәртмичә, аның күлнең үзенә тимичә генә кешелеклек тәэсиреннән сакларга кирәк. Шулай булып чыгамы? Әлбәттә. Чөнки менә бу күлләр, нигә без аларны зәңгәр күлләр дип атыйбыз иң беренче чиратта? Бу төсенә бәйле бит инде иң беренче чиратта атамасы. Һәм бу төснең чыганагы булып, бу күлләрнең үзләренең суның составы булып тора. Суның составында калий һәм кальций кушылмалары белән сульфитлы һәм сульфатлы тузлар бик күп. Һәм бу тузлар инде менә күлнең төбендәге балчыкларга да утырып, шушындый төсмер бирә, анда линза эффекты да катнаша. Һәм шуңа күрә менә бу суның составы ул теләсә нинди йогынты аркасында да үзгәрергә мөмкин. Әйтик, менә ярлар ишелү белән, кешеләр су коену белән, аннан соң менә соңгы вакытларда бик модага кирип китте сапларда йөзү, зәңгәр күлләрдә. Бу да инде суның булганчыгына китерә, артык булгануына китерә һәм суның менә бу зәңгәр төсмәре югала. Суның югары өслегендәге химик составы үзгәрә һәм инде ул гади күлләр кебек күренә башлый. Бу бер проблема булып тора, икенче проблема булып, инде менә шу рекреацион нагрузка аркасында ярларның ишелүе, ул инде Казансу елгасы якын булу сәбәпле, менә шу елга белән кушылу куркынычы туа. Һәм әгәр инде зәңгәр күлләр Казансу елгасы белән кушылып китсә, аның агым суына эләгеп калса, бу инде күлләрнең гомумән юкка чыгу дигән сүз. Сәнәгать ягыннан куркыныч янамыймы? Сәнәгать ягыннан нәкъ безнең зәңгәр күлләргә аеруча куркыныч янамый, бу күбрәк инде менә туристик куркыныч. Анда инде елдан ел әйтеп киткәнемчә популярлаша
менә бу юнәлеш. Шуңа күрә монда инде туристларның ничектер бер оештырып, оешкан группалар белән генә менә бу маршрутларны ясау. Зәңгәр күлләребезне гомумән табигатьне саклау бары тик без кешеләр кулында гына. Инде җитәкчелек игътибарлы, без кешеләр тәрбияле булсак иде дигән теләктә без эколог Наил Назаров белән саубуллашабыз. Наил, рәхмәт. Уңышлар сезгә, сау булыгыз. Рәхмәт. 20 ел Яңа гасыр телеканалы эфирда. 20 ел біз Татарстан тормышындагы барлык вакыйгаларны яктыртып барабыз. 2003 елның 7 ноябрендә Казан вертолетлары иң дәрәҗәле аэрокосмик күргәзмәдә Корея Air Show'да катнашты. Bir елдан соң Татарстан сынлы сәнгать музее Россиянең алтын картасы федераль проектына кертелде. 2008 елның бу көннәрендә Татарстан башкаласында Аксенов Фест әдәби музыкаль фестивале башланып китте. 2009 елның 7 ноябрендә Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында СССРның халык артисты Марсель Сәлимҗановның тууына 75 ел тулуга багышланган тантаналы кичә булып узды. Нәкъ 3 елдан соң Республика президенты Рөстәм Миңнеханов Казан халыкара аэропортында яңа терминалны ачты. 2018 ел ноябренең бу көнендә бөек балет артисты Рудольф Нуриевка һәйкәл ачылды. 1 ел үткәч, Казан Федераль университеты белем бирү юнәлеше буенча беренче мәртәбә дөньяның 100 иң яхшы университеты исемлегенә кертелде. 2020 елның 7 ноябрь көнне исә Татарстанның мәктәп укучылары узын тәнәфес бөтен Россия ярышында 6 миллион сум акча атуга иреште. Тормыш дәрья. Аның бөтен киңлекләрендә күреп бетереп буламы икән? Алдагы минутларда Дәрья сәхифәсе. Аны хезмәттәшебез Ләйсән алып бара. Рәхим итегез. Хәерле көн, мөхтәрәм тамашачылар, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез. Татарда ылы кеше, сылы төше дигән мәкаль бар. Тормыш күреп, зирәклек, тәҗрибә туплаганга ишарадыр ул. Өлкәннәр тынычлыкның, бәхетнең, барлыкның кадерен белә торган буын. Алар белән сөйләшеп утыру да үзе бер гомер. Алдагы сюжетыбыз ылыгаеп кавышкан парлы тормышның кадерен белүче Удмуртиянең Сарапул каласында гомер итүче Шакировлар турында. Авыл кешесе шәһәргә күчсә дә җирнеке булып кала. Рифкат Шакиров 60 яшьтә үз йортын салып чыккан. Сарапулда күптәннән яши. Армиядан кайтуга 1970 елны килеп урнаша. Татар сибелеп яшәргә өйрәнгән бит ди ул үзе. Авылда 12 яшьтән эшкә җигелеп үскәнлектән кыенлыклардан курыкмый. Агач эшенә мәхәббәт әтисеннән күчә. Хәзердә буш вакыты булса, остаханәсендә кайнаша. Кисә шомарта. Корал эшли ир мактана дип шаярта. Хәер, мактанырлыгы да бар. Қолы ятып торгач кадак кагар кешене читтән эзләмиләр. 74 яшын тутырса да эшли, хезмәт юлы исә узын булган. Эшли башладым ПМК 569-дә слесарем. Аннары сельское хозяйственное буенча и киттем, аннан 1 елда эшләдем, 10 ел. Аннан стройкадан соң менә адакы пенсиягә чыкканда Гартоп дигән не бар, предприятие по обеспечению топливом. Шунда начальником цеха эшләдем по деревообработке. Рәйсә ханым исә Актаныш районы Дирбышка авылыннан. Туган йортыннан бәхет эзләп 15 яшендә чыгып китә. Кечкенәдән кул эшен ярата. Әнисе тегү машинасы алып биреп, 3 сеңгеленә күлмәкләрне Рәйсә тегә торган була. Һөнәр сайлауда да икеләнеп тормый. Тегү училищесын бетерә. Соңрак Казан җиңел сәнәгать техникумын. Менә 4 ел эшләдем швея булып, анарсын мастер булып, банасын технологым булып, пенсияга чыкканчы начальник цех белән чыктым пенсияга. Сез гомер буе тегү эшендә бер урында. Бер урында. Бер каяда чыкмадым. Ничә ел бер урында эшләдегез? 40 ел. Язмыш аларны соңлап очраштыра. Хатыны вафатыннан соң Рифкат абый ялгыз кала. Бирәм дигән кулына чыгарып куяр юлына дип шаярта ул үзләренең танышу тарихын. Эш буенча инде. Барам. Бер әйбәт кенә деловой хатын йөри. Ручка саманда кыстырган. Әйтәм, бу нинди командирша микән? Сорадым Лиләрдән, директордан, это наша Раисибатовна дейінде. Әйтәм, кем она работает? Начальником ведущего производства дейінде. Татарка, что ли, она? Әйтәм, да, де, татарка, да, де. Ладно, әйтәм.
Ярар, шунласа минем онытылды, башка кіріп қалған. Шуннан аралашып китәләр. 50 яшьтә гөрләтеп туй ясыйлар. Олыгайгач, гаилә корудан куркырга кирәкми диләр. 23 ел тату яшиләр. Бер-беребезне аңлыйбыз. Самое главное, бер-бер. Слово. Мен аны уйламаган ул кадәр мудрый булыр дип. Хәзер ул бик мудрый гаиләнде. Бер-беребезгә каршы сүз әйткән юк. Әйтсәк тә, булай шаярып кына сөйләшәбез. Аллага шөкер. Мин хатын-кызны мактарга ярамын. Тем более, тем не менее, аңа хөрмәт белән карыйм мин. Бер вакытта да ауыр сүз әйткән юк. Гел миңа сюрприз ясай. Мен аны даже не ожидаю оннан. Мин аны кабат татарча сөйләшергә өйрәттем ди Рифкат абый. Фабрикада гел русча аралашасың. Татарча инде авырдан сөйләшә идем дип җибли Рәйсә апа. Рифкат ага милли хәрәкәттә кайнаучы актив әле ул. Сарапулда сабан туйлар уздырыла башлагач, милли мөхиткә кереп китә. Кулыннан килгәнчә ярдәм итә. Хәзер ансамбльгә йөри, милли чараларны калдырмый. Халыкны барыбер бердәмләштерергә тырышырга кирәк. Һәрберебезнең бар сырында үзләре характеры, бездә килгән кешеләр барыбыз да безнең туган җир түгел бит инде бу. Вот шуңа күрә бергә кавышып, хәтта татарча сөйләшеп йөрүдә мәгънәсе бар дип уйлыйм. Алга торгач татарча сөйләшәсе дә килә. Менә ул гәгәрдә җырты шул татарча сөйләшер шул алында да инде бик күп кешеләр куйдык белән дә, күп ремонтлар киттән. Сарапул татарларының җыелыр үз йортлары бар, шуңа куана. Үз йортлары каршында, үз урамнарында чыршылар, наратлар буй җиткереп килә. Шушында күчкәч утыртканнар. Бу көздә Рәйсә апага 75 яшь тулган. Кешеләрне, тормышны яратсаң, улыгаю сизелми ул диләр Шакировлар. Ташкентта инновый халыкара инновацион идеялар атналыгы узган. Программада конференция, форум, күргәзмәләр булган, робототехника ярышлары үткәрелгән. Чарада җирле һәм чит ил тикшеренү үзәкләре, технологик агентлыклар, технопарклар катнашкан, алар арасында Татарстан вәкилләре дә булган. Инновик инновацион идеялар халыкара атнасы Үзбәкстан Республикасының инновацион үсеш министрлыгында узды. Чарада дөньяның 40 иленнән 100дән артык оешмалар үз проектларын тәкъдим иттеләр. В рамках данной недели будет проходить 27 международных мероприятий. Әлеге атна барышында 27 халыкара чара, 30дан артык халыкара килешүгә кул кую планлаштырыла. Эшлекле очрашулар уза. Монда Татарстан вәкилләре дә катнаша. Наш университет принимает ежегодное участие на этой выставке. Безнең университет бу күргәзмәдә ел сайын катнаша. Быел яшел технологиялар турында сөйләшергә килдек. Без бу юнәлеш белән приоритет 20-30 программасында шөгыльләнәбез. Геофизик технологияләребезне үстерү өлкәсендә үзбәк геофизика белән бергә эшлибез. Казан Федераль университетының Үзбәкстан белән тыгыз хезмәттәшлеге турында Җизак шәһәрендә университетның филиалын ачылу да сөйли. Ул октябрь башында Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов катнашында узды. В этом году мы прибыли на данное мероприятие Инновик. Без монда тәҗрибә уртаклашырга килдек. Шулай ук технопаркларда, политехник институтларда да очрашулар планлаштырылган. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк, Татарстан белән Үзбәкстан арасындагы товар әйләнеше беренче ярты еллык нәтиҗәләре буенча 34%-ка артып, 114 миллион АКШ доллар тәшкил итте. Бүгенге җиткерәсе мәгълүматлары менә шулар иде. Исән-имин булыгыз. Мәңге тынғы білмәс сәғәт телләре өр-яңа көн килгәнен хәбәр итте. Кайнар сәламлибез сезне. Текелди сәгать телләре дип кенә җырлыйс кала. Саулармысыз, хөрмәтләребез, һәр көнегез бөек һәм мөбарәк булсын дигән теләктә без тапшыруыбызның икенче өлешен башлыйбыз. Татылы хисләре миңа бүләк итеп, мәхәббәткә җанны чорнаган. Аккаш күлем, төнге бакчаң, йокы алмый бер тектә. Кинәт чүгеп бихуш калдым. Ис ингән бит бөтнеккә. Тел ул нечкә кыл кебек. Ялгыш эссәң тулысы белән һәлакәткә таруы да ихтимал ди филолог Зөфәр Мөхәммәтшин. Тел белән ясалган яра, хәнҗәр белән ясалган караганда хәтта озаграк төзәлә ди. Алдагы сюжетта Зөфәр әфәнде Казаныбызның тарихи урыннары турында сөйләр.
Университетті тамамлағаннан соң 5 жыл қайдыр ауылларда оқытып, шалыларда яшап бергеннен соң язмыш мына қабаттан шушы урама қайтарып түсірді. Менің 89 жылының декабрынан алып татар мәдәниятының, татар әдәбиятының үзәге саналған Татар тілі әдәбият, тіл әдәбият һәм тарих институты ул вакытта Галимҗан Ибраһимовичтәге тіл әдәбият һәм тарих институтында эшләргә башларга туры килде. Һәм бу минем инде шаярып кына башлаган эшем, минем гомерлек профессияма, һөнәремә әйләнде. Безнең төп бина заманында шушы Лобачевский урамы 2-31 йортта урнашкан иде. Без фәкыйрьгә дә 2016 елга шушы бинада утырдык. Бу бина ул үзенең тарихилыгы ягыннан бик бай. Бу бинада заман арасында инде Муса Җәлил укыган эшләр факультетында, бу бинада атаклы физиклар, атаклы биологлар эшләгән, Алимасовлар шушы бинада эшләгән, Завойскийлар шушы бинада эшләгән дигәндәй. Һәм инде татар әдәбиятының, татар теле әдәбиятының, тарихының, сәнгатының бик күренекле кешеләре шушы бинада эшләгән. Һәм инде безгә дә шушы бинада без инде беренче фәнни ширканчыклар алып, һәм фәндә күпмедер нәрсә эшләргә туры килде. Характер минем буразны сыну. Беренчеләрдән булып буразны сызу, кемнеңдер кабатлаган эшне эшләү түгел. Менә минем бәхеткә иң беренче Фатих Халидине бирделәр. Фатих Халидинең китаплары, аның турында китаплары әле эшләнмәгән иде. Менә безгә аның 1001 сәхәр дигән китабын эшләргә туры килде. Безгә, ягъни мәсәлән, миңа инде аның иҗаты турында диссертация якларга туры килде. Һәм инде әле яңарыш белән, үзгәреш чорлары белән бәйле, һәм инде 90-нчы еллар башында безнең бөек әдибибез, сәясәтчебез Галияс Исхакыйның беренче беренчеләр мәртәбә томнарын эшләргә туры килде. Хыялым тарихчы иде, бу иде. Мин Исхакый белән утырганда үземнең шушы тарихка кирип калган, тарих белән шөгыльләнгән әйберләрем һәм минем баштагы тарихчылык Исхакый белән утырганда бик кирәк чыкты. И аңа аңлап, тирән кирип, комментарийлар эшләгәндә нәкъ менә тарихи принцип белән эшләргә туры килде. Әлбәттә инде анда Тукай белән эшләдек, Тукайны эшләп чыктык. Аннан соң Ибраһимовның 15 томлыгын эшләдек. Бу безнең өчен бик менә миңа файда, мәсәлән, укучыларга да файда. Без бөтенләй кешеләргә таныш булмаган, текстларына таныш булмаган вакыйгаларны ачтык, бирдек һәм алар укучыга әйтик буның ичендә урысча әйткәндә доступны. Алар аннан нәрсәдер булса ала алалар. Кигән киемең күрсәң дә җаным бәгърем, үзең күргәндәй булам. Киемнәрдә безнең асылыбыз чагыла. Белеп ки рубрикасы һәр вакыт затлылык ягында. Лилия Рәхимов сүз сиңа. Исәнмесез. Әле кайчан гына бу киемнәр трендлар исемлегендә иде. Ә бүген инде заманча классикны тәшкил итә. Бүген нәкъ менә шундый трендлар турында сөйләшербез. Аларны күрлекмичә алырга мөмкин, чөнки бу киемнәр хәзер инде база һәм тагын 4-5 ел әле актуальлеген югалтмаячак. Трендлар турында сүз башлаганбыз икән, тарихка күз салыйк, дөньядагы иң сәер трендларны барлыйк. Һәр чорның үз модасы. Кайберләренә карыйсың да шаккатасың. Һәр шедеврның үз ихтыяҗы. Кайсыларыдыр статусны билгеләргә ярдәм иткән, кайберләре авырулар белән бәйле кимчелекләрне яшергән. Төрле чорда булган иң сәер 5 трендка тукталыйк. Бомбаст. Елизавета чорындагы картиналарга карасаң, кешеләрнең бик сәер киемнән икәнен күрәсең. Аларның җилкәләре, аркалары, эшләре бомбастлар белән тутырылган. Бомбастлар төрле материаллардан ясалган. Йон, киндер, ат ялыннан. Әлеге уңайсыз киемнәр модадан 17-нче йөздә генә чыккан.
Икенче сәйер тренд – чоппинг. Бүгінгі заман хатын кызлары да бийик үкшәле аяк киемен ярата. Гадәттә аларның үкшәсе 7-12 см, ә менә 16-нчы йөздә модада булган чопперларның биеклеге 50 см кадәр җиткән. Аларны Италия һәм Испания хатын кызлары кигән. Статуслары югарырак булган саен чоппер да биегрәк булган. 1840 елларда кринолин модага керә. Ул от ялыннан эшләнгән итәк. Хатын-кыз күлмәгенә кабарынкы форма бирер өчен киелә. Ул бик авыр һәм уңайсыз була. Ел саен диярлек аның формасы үзгәреп торган. Тагын бер тренд – пудрланган париклар. 17-18 гасырда калын чәч иң югары статуста булуны белдерүче символ була. Чәче булмаганнар парик кия. Ул вакытларда Европада авыру чиста кешегә эләгә дигән уйдырма яши. Шуңа пычрак тәннең исен басар өчен парикларга күп итеп лаванда, апельсин исе килеп торган пудра сипкәннәр. Инде бүгенге көнгә әйләнеп кайдык. Беренче тренд – туры яисә халат тибында пальто. Менә инде 5-6 ел мондый пальто гардеробларыбызда иң популяр кием. Килешәсездер, уңайлы да, матур да. Аны бернинди мода кысаларына кертеп булмый. Димәк, без әле пальтоны озак еллар кия алачакбыз дигән сүз. Алдагы тенденция – сырган куртка. Ир-атлар күлмәге формасындагы мондый курткалар модага бик сак адымнар белән кергән иде. Әмма менә инде 2-3 ел позициясын бирми. Подиумнарда да бик еш очрый. Хәзер инде аны курыкмыйча классика исемлегенә кертә алабыз. Аның белән күп катлы образлар ясау мөмкинлеге дә бик зур. Базы гардеробына шикләнмичә касуха курткаларында кертәбез. 1-10 ел элек мондый өске кием шулай популяр булачак дисәләр, ышанмас идек. Әмма базы гардеробына аның нәкъ менә оверсайз форматы керде. Классикага әйләнгән тагын бер тренд – киң киемнәр. Хатын-кызларның базы гардеробына ир-атлар костюмы, ниндидер зур детальләр, киң шалбарлар үтеп керде. Алар белән бик күп төрле образлар ясарга мөмкин. Сәхифәдән нинди генә теманы алсам да күн сүзе очрамыйча калмый. Чөнки ул да хәзер инде классика. Ир-ат күлмәкләре, жакет, шалбар, тренч, итәк булар барысы да күннән булырга мөмкин. Минимализм яратучылар арасында да ул популярлык казана. Чөнки теләсә нинди образны баетып җибәргә сәләтле. Оверсайз киң киемнәр турында әйтеп узган идем. Бу шулай ук салкын сезонда киелә торган өске киемнәргә дә кагыла. Тренч, пальто, пуховик. Сез әле һаман аларның кысып торганын киясез икән, уйланырга вакыт. Менә инде 5 ел иркен силуэтлар модада, һәм алдагы елларда да ул позициясын бирергә җыенмый. Бу шулай ук шалбарга да кагыла. Бүген бер шиксез киң шалбар классика дип әйтә алабыз. Менә шулар, әлбәттә, трендлар турында сөйләгәндә аларның бары трендлар гына булуын онытмыйк. Һәрвакыт үзебезгә килешкәннән, ошаганын сайлау мөмкинлеге бар. Шуңа күрә мин сезгә тәкъдим итәм, ә инде аларны куллану сезнең эш. Һәрвакыт матур булыгыз дигән теләктә мин сезнең белән саубуллашам. Тагын бер хөрмәткә лаек кунагыбыз студиябезгә килеп җитте. Галим, мөгаллим, Татарстанның ат казанган укытучысы. Идел буе су транспорты университетының Казан филиалы директоры Ильяс Салахов бүген бездә кунакта. Ильяс әфәнде, саумысыз, хош килдегез. Исәнмесез. Шундый җитди форма һәр вакыт кешене шулай бизийме, Алмаз? Өстәвенә куркыта да әле дип әйтте. Кеше эшче һөнәрләрдә менә хәзерге заманда ихтыяҗ зурмы? Сезнең уку йортына килсәк инде. Чөнки анда бит практик эш күбрәк. Әйе, менә эшче һөнәрләргә гомумән бит инде безнең илдә, әйтик, безнең республикабызда бик тә кирәк, күп кирәк дип әйтергә җитмәделәр. Ә безнең су транспортында шулай ук эшче куллар җитми. Без инде үзебезнең уку йортына килгәндә урта һөнәри белем буенча да әзерлибез, югары һөнәри белем буенча да әзерлеп, шуңа күрә безнең инде техникларда дип атыйбыз, урта һөнәри белемнәрдән инженер-механиклар югары белем буенча. Шуның өстенә истәмә эшче һөнәрләр дә биреп чыгарабыз. Күп күләмдә дип әйтергә кирәк, бер кеше 4-5 эшче һөнәрләр алар уку дәверендә. Шуңа күрә безнең инде кытлык бар су транспортында. Шуңа да карамастан да әзерлибез, барсы да безнең әйтик практика вакытында да
түлеулі практика деп әйттік, алар ішші хенерлерді үзерінің міне алатырған хенер бойынша іштейлер, ақша алып іштейлер, жетмей. Шуңа көре біздің уку дәуірінде де Эшләргә мөмкинлек бар. Эшләргә мөмкинчелек кенә бар түгел, эшләр дә, укыйлар да. Чөнки бит навигация дигән әйбер ул апрельнең башыннан башлап декабрьгә хәтлек мөмкин. Су туңганча хәтлек бара һәм алар менә бер безнең су транспортта бер кеше ялгыш кына түгел, biz аннан чакырып алсак, әйтик су транспорты туктарга мөмкин, чөнки таләпләр шундый. Шуңа күрә тырышабыз, укучылар күп, бушка ашатабыз, бушка киендерәбез. Шуңа күрә монда укыттык, менә президентыбызга кабатлап әйтсәм дә күп булмый, Рөстәм Нургалиевичка шундый общежитие, отель кебек, бөтен условиялар бар. Шуңа күрә алар укыйлар да, эшләр дә мөмкинчелек тә бирәбез. Тулаландырып бетереп булмый әмма ләкин. Өлкәдә бары тик менә үз хезмәтләренә тугры булучылар гына хезмәт итә аладыр. Патриотик хисләр турында сөйләшәйек. Инде менә ул бит инде безнең күбесе барыбер әтиәниләре нәбәйле булганга күрә дә киләр, әби балаларын һәм шун мәгънәсендә яратырга кирәк. Гомумән бар һөнәрне дә яратмасаң яхшы эшләп булмый. Инде монда су транспортын гына түгел, суның үзен дә яратырга кирәк, эш истәме булса да. Шуңа күрә патриот тәрбия безнең бик тә көчле куелган ул. Гомумән ул җитәкченең үзеннән дә тора, аның коллективтан да тора. Аңынча инде килгәндә әтиәнидән дип башларга кирәк. Нәрсә ул патриотик тәрбия дигәндә, ул үзеңнең тугач әтиәнеңне ярату, үзеңнең гаиләңне ярату, үзеңнең туган авылыңны, туган тирәңне, туганнарыңны ярату. Гомумән шул тәрбия рәвешендә бара, мәктәп һәм башка җирләрдә. Кем үзеңнең илеңне тәрбиялә. Инде эшкә килеп терәлгәч, менә бездә бик тә әйтик, безнең инде русча әйткәндә полувоенный дисәк тә була, безнең дисциплина бик көчле. Әйтәм бит, форма безнең, менә мин киенсәм, студентларыбыз да шундый матур формадан. Алар иртәнге подъемда бараларның общежитиедә торсалар да, тулай тракта торсалар да. Шуңа күрә бар чараларында да, республикада булганнарында уздырабыз. Һәм бүгенге көнгә тырышабыз инде. Сез Ильяс әфәнде әйтеп үткәнегезчә, сезнең сүзләргә таянып сорыйм, һаман җитеп бетми дисез. Шартлар әйбәт, ул яшәү дисеңме, отель кебек кунакхана дәрәҗәсендә ашау бар, өстәвенә укытабыз, урта белем, югары белем бирәбез, өстәвенә параллель рәвештә алар эшләп акча да юнәлтә алалар. Ник җитми икәнсең? Нәрсәдән куркалар? Менә бүгенгесе без инде бу мәсьәләне берничә тапкырда әйтик, төрле площадкаларда сөйләшкән бар. Беренчедән җиңел эш түгел. Бит инде яшьлек бит ул шундый вакыт, яшүсмерләр форма матур киеп, матур йөреп, суда ял иткәнне кисә итәләр. Эшли башлагач килгәне дә аның, килгәне дә шун мәгънәсендә практикага баргач, әле эшләргә дә кирәк икән. Ашаган белми, тураган белә булып чыга. Шуннан башлана инде. Әмма ләкин әйтерек, безнең бит инде укып бетергәч тә 100% эшкә урнашалар. Укыган вакытта шулай баралар. Әмма ләкин безнең менә мәктәпләрдән килүчеләр санына караганда теләүчеләрнең барсын да алып бетерә алмыйбыз. Ансы да бар. Конкурста зур. Шуның өстенә мин әйтәсем килә, килүчеләр бар, эшчәннәр булып эшләүчеләр чыккач булырга тиеш. Безнекенә туры килә. Безнең инде барыбер су транспортында эшләр, суда эшләр. Һәм алар үзләре матрос дип әйттек, алар механик булып эшләп башлап инде бер практиканы бетергәндә, менә безнең күп дип әйтәмен, менә бу ел студентларыбыз җитәкче урыннарда эшли башладылар, мөмкинчелек тудырдылар. Әле бит ул безгә генә кагылышлы түгел, эшчәннәр җитмәү күп сәбәпләр аркасында җитми. Моны инде башка темада, башка вакытта сөйләшергә була. Аңлашылды. Сез бөтенесен менә формазга туры килерлек итеп, җитди таләпләрне туры китерерлек итеп җавап бирдегез. Менә шул иртәнге подъемнан алып эше уку белән бергә әлбиттә отбойы да бар. Ял вакытында булырга тиеш студент әйбәтләп эшләсен, укысын өчен. Менә шул ял вакытлары ничек каралган? Иҗатка барысы да каралган, дөрес әйтәсез. Укыйларда, ялда итәләр, ашатабыз да, бар мероприятиеләрдә, спорт төрләрдә, көрәш белән менә безнең минем үземнең
Айтек студент таулыш бірге іштейбіз, Ринат Гарифуллин деген жыртшы да ешсегет. Ол тренер балаларға кірәші іштірдік, бұл бау кірәші де біздің біз татарша кірәшілерсін айтканда. Соның үстіне физрук бар, менің кандидат мастер спорта, екінші джиу-джитс деген бар. Үзім бейінтенесіне яраткач біз істеме балалар білан тенниста ойнайбыз. Волейбол, баскетбол барсында ойнайлар да ерейлер. Соның үстіне шәкәрде біздің бик көп мүмкіншіліктер анда да ерейлер. Дәріслерін әзірлерге тулай тарақта біздің айырым бөлме бар. Компьютерлары да бар, китаплары да бар. Соның халіме шақырам келіп қарағыз. Бушқа бар нәрседе. Бүгін мені юғары білімне де бушқа читтен тұрып оқырға бушқа мені спорттан. Сіздің қызметтешігіз Ринат Гарифуллин тамашашыларымызға музыкаль номерді әзірлетпеген. Ильяс абай, сіз өз ішігізіне шул халік яратып башқарығыз көріне, келешекте де шулай болсын, оқушыларығыз сүйіндіріп кіне тұрсын, күрлеп барсын, идел бойы су университеті, су елға транспортының университетінің ішшәнлігі. Амин. Яратқан ішіңне яратмасаң ішлеп болмас еді. Гімерім шында ұзды мәктеп гимназиялардан башлап, татар гимназиялардан. Міне юғары оқу ерларында ішлейм, hem тұрмышымды башқаша көрелмейм. Чөнки балалар яраттым, студентлар яраттым, кеші яраттым, hem ішімні шыныңа көре яраттым. Рахмет, өзіме оқытушыларыма да әтиенеме де. Кім меңе ярдам етті тұрмыш жылында. Бәқіт кені тілім бар кішіге. Амин. Қазір біз әлігі оқу йұртының оқытушысы, студенті башқаруында жыртыңлабызы. Байтам әлі сиңа яңғыр бұлып, тәрәзеңә иртәні қағармын. Тамшы болып кірпігіңе қонып, қарашыға сенің тамарымын. Сен түгілімі, әлі сен түгілімі, жүрегімні менің ұрлаған. Татылы хислерінің абуләг етіп, мәхәбәтке жанны шырнаған. Сен түгілімі, әлі сен түгілімі, жүрегімні менің ұрлаған. Татылы хислерінің абуләг етіп, мәхәбәтке жанны шырнаған. Байтам әлі сиңа жилер болып, еңнәріңнен құшып алырмын. Yıllar жиған сүйу хислерімді, ерегіңе сенің салырмын. Сен түгілімі, әлі сен түгілімі, жүрегімні менің ұрлаған. Татылы хислерінің абуләг етіп, мәхәбәтке жанны шырнаған. Сен түгілімі, әлі сен түгілімі, жүрегімні менің ұрлаған. Татылы хислерінің абуләг етіп, мәхәбәтке жанны шырнаған. Көтіп шымырт шәшкәләрі, язғы жилдә таған атына. Қайтам әлі қайтам үннәріңі, біздің тәугі сүйі хақына. Сен түгілімі, әлі сен түгілімі, жүрегімні менің ұрлаған. Татылы хислерінің абуләг етіп, мәхәбәтке жанны шырнаған. Сен түгілімі, әлі сен түгілімі, жүрегімні менің ұрлаған. Татылы хислерінің абуләг етіп, мәхәбәтке жанны шырнаған. Татылы
Ял иттек, қонақханага рәхмәтләр вакыт, татар сүзе халыкара нәфис сүз 2021 бәйгесе җиңүчеләренең берсе, өстәвенә безнең коллегабыз Рания Усманова безнең студиябызның кунагы. Кайнар сәламлебез сине, шигъри җанлар Рания. Исәнсез. Рания, сәлам. Бик шатмын. Хәзерге вакытта нинди эшчәнлек алып барасың? Ниләр иҗат итәсең? Хәзерге вакытта мин беренче чиратта инде әни ролендә, мин декрет ялында. Тәбриклибез. Рәхмәт Өстәвеле булсын дип әйтте дисән салышыбыз. Насыйп булсын Алла бирсә. Шулай да инде тик кенә утырасы килми. Татар теленә өйрәтүче видеороликларга диалоглар язу белән мәшгуль булдым. Бу проект гомумән ул Татарстан президенты карамагындагы татар телен һәм Татарстанда яшәүче халыкларның телләрен саклау һәм үстерү буенча комиссия ярдәмендә Казан мэриясе тарафыннан гамәлгә кертелде. Аның беренче сериясе инде былтыр ук булган иде, белүебезчә бит инде былтыр туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы иде. Менә шул уңайдан туган идея бу. 20 видеоролик, анда былтыргыларын әйтсәк, инде алар бераз эчтәлек ягыннан гадиерәк иде, ягъни анда төрле темаларга карата, мәсәлән, төсләр, ел фасыллары, шундый айрым сүзләргә өйрәтә. Әйе. Осень, шундый тәрҗемә исендәге. Нәкъ шулай, менә шундыйрак формадагы видеороликлар иделәр. Былтыр, бу ел инде аларның эчтәлеген бераз катлауландырырга уйлаганнар. Сөйләмдә еш кына кулланыла торган фразаларны кертеп, менә бик популяр аралашу темаларына диалоглар язырга кирәк була. Һәм менә шушы диалогларны язу өчен миңа тәкъдим иттеләр инде. Казанның башкарма комитеты җитәкче урынбасары Гүзәл Сәгыйтова тәкъдим итте миңа бу эшне. Ул тәкъдим итте, мин ризалаштым. Казан мэриясе гомумән шушы сез әйткән комиссия тарафыннан телебезне саклау, үстерү буенча бик күп эшләр башкарыла. Мәсәлән, мондый роликлар төшерү бер юнәлеш кенә ул татар сүзе бәйгесен алыйк, башка бәйгеләрне алыйк, мәктәпләрдә махсус сәхнә телләре дәресләр дисеңме, ул театраль түгәрәкләр дисеңме. Апуш студиясе ачылды, мәсәлән, шулай ук. Бик зур эш алып барыла, чыннан да бу видеороликлар инде аның 100% өлеше генә дип әйтсәк тә була. Һәм менә бу ел шушы атнада әлеге видеороликлар әзер булып инде, хәзер халыкка күрсәтелә башлый. Аларның дизайнын, анимациясын теория дигән студия башкарды. Үзебезнең театр артистлары тавышландырды ул роликларны. Мең мәртәбә сөйләгәнче, иң мөһиме карау яхшырак. Бәхтенә ирешеп. Казан мэриясе тәкъдим итә. Бик мәгънәле спектакль. Миңа бик ошады. Китабы яхшырак. Икесе ике әйбер. Искәндәр әйбәт уйнады. Әфәрин, искиткеч тамаша. Буфет ябылды микән инде? Әфәрин, Рания, хәтта синең яраткан артистың кем икәнен дә белдек. Әлеге диалогта. Нигә ул алмас түгел? Нигә ул Раил түгел дип әйтә күрмәсен тагын. Менә шул рәвешле. Һәркемнең үзе яраткан. Шул рәвешле без гомумән үзебезнең милләттәшләребезне генә түгел, башка тел вәкилләрендә татар теленең менә шушы ким дигәндә базасына төшендерәбез. Шулай бит? Әлбәттә, бу роликларның максаты да шул. Бер ролик кына карап бит инде ул телне өйрәнеп булмый. Әлбәттә, ул катлаулы һәм узак процесс. Менә бу шундый җиңел генә форматта үзеннән үзе өйрәнү өчен, шу татар теленең яңгырашына күнегү өчен, популяр фразаларны истә калдырып ничектер аңлый башлау өчен, башка милләт вәкилләренә дә бик шәп ысулдыр. Соңыннан аннан соң бит әле менә без хәзер инде күнеккәнбез, теләсә кайсы мәгълүматны шундый кыска гына видео форматында кабул итәбез. Шуңа күрә дә бу файдалы булыр дип уйлыйм мин үземне. Рания, шәхси темага күчсәк, үз балагызда мәхәббәтне, менә татар теленә мәхәббәтне ничек уятасыз? Аны махсус ничектер уятып булмыйдыр инде. Әгәр дә син өйдә татарча сөйләшәсең икән, ысуллар бардыр инде аның. Әгәр дә син өйдә татарча сөйләшәсең икән, әгәр дә бу синең өчен гадәти әйбер икән, баланың теле дә татарча ачыла, ул аннан күрештә куллансаң, аңа бу шулай кирәк дигән
фикер салынадыр инде дип уйлыйм мен. Кирәк кенә түгел, ул шулай тиеш икән аңлабыз әле. Шулай тиеш, бүтәнчә булырга мөмкин дә түгел. Дигән ниндер менә шул. Барысы да табигый булырга тиеш минемчә. Генетик кодны без үзебезнең балаларга тапшыра алсак, чөнки без үскәндә шулай булды мәсәлән. Без бүтәнчә булырга тиеш түгел дип уйлап үстегән. Ничек син әти-әнинең телендә сөйләшмичә башка телдә алар белән яки үзеңнең милләттәшләрең белән сөйләшә аласың. Дөрес. Бик зур рәхмәт, моңсы аңлашылды. Хәзер инде безнең әле гөрләп баручы татар сүз бәйгесе темасына да күчик. Син 21 елның җиңүчеләре рәтендә булган кеше, тәбриклибез. Һәм шул нисбәттән тамашачыларны да берәр шигырың белән сөендерсәң иде. Әлбәттә, менә Зиннур Мансуровның «Шаһитлык» дигән шигырен сайладым әле. Хәзер көз, моңсу, әзрәк җәй дә сагындыра. Шуңа күрә җәйге төннәрне, җылыны сагынып, шушы шигырны укып киттек. Елатма гына. Ак кыш күле, төнге бакча, йокы алмый бөртектә. Кинәт чүгеп бихуш калдым. Ис ингән бит бүтнеккә. Бәрәкалла, шушы төндә, бәлки шушы сәгатьтә. Җирме күккә тынын өргән. Бераз гына сагайта. Нигә әле шаһит булдым туган чакта мугҗиза. Бүтнек исе, бүтнек исе. Эштән кылдым мең нида. Җанда шөбһә, җанда шатлык, җанда сагыш. Бар да бар. Мондый төндә яшәп калу мәңгелеккә бәрабәр. Ай, рәхмәт. Күз алларына килеп барды бөтен картина, шулаймы? Синдә бар да шын ихлас, матур. Рани, рәхмәт сиңа үзегезгә. Кызыгызга исемне кем сайлады? Исем сайлауда кем баш булды дип әйтергә кирәк. Әлеге сорауга, хөрмәтле тамашачылар, сез җавапны әлбәттә безнең ТНВ телеканалының социаль шелтәрләрендә таба аласыз. Хәзер без Илнур Ганиев башкаруында моңлы бер көй ишетербез.
Әфәрин, бик зур рәхмәт. Утырган урында бейскеле Илнур Рәхимит. Уйнап кына калма, без синең белән хәтта әңгәмә корырга телибез. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, бездә кунакта халыкара конкурслар лауреаты, бик күп балаларны гармун, баян серләренә төшендерүче гармунчыбыз, баянчыбыз. Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институты укытучысы Илнур Ганиев бүген бездә кунакта. Илнур, исәнмесез? Сез бердә төшенкелеккә бирелмисездер кебек. Монда гармунның тәэсире дә бармы? Әйе, менә шул гармунда уйнап, яшьләр белән җырлап яшибез. Менә әлеге тизмәдә нинди көйләр яңгырады? Бөтенесен дә танып та бетереп өлгермәдек кебек, әллә артык сокланып куйдыкмы? Әйе, бу композициядә дип әйтик, Казан көе белән башланып китә. Хорайда аннан соң халык көе, Тальян гармунда халык көе яңгырады. Һәм шушы кичкенә гармуннарда халык музыкасы гына түгел, композиторлар музыкасы, классик музыкасында яңгыратасым килде. Салих Сайдашевның Сандугач көе яңгырады. Аннан соң башкорт халык көе Хатире һәм безнең үзебезнең татар халык көе Әйдә иркем алып барам чишмәләргә суларга көе яңгырады. Әйдә иркем алып барам чишмәләргә суларга. Әле менә берсеннән берсе кичкенә зуррак. Анда бит әле уйнарга өйрәнү генә түгел, аларны саклап тотарга да кирәк. Аларның бу гармуннар бүтән сезнең үзегезнекеме? Бу гармуннар үземнеке. Әлбәттә гармуннарны сакларга карарга кирәк, чөнки вакыт рәхимсез гармуннар агачтан ясалганга кибә гармуннар. Аның клейләре кибә, гел карап тотарга кирәк аны. Яшьләрне тәрбияләүдә дә сезнең өлешегез зур. Менә шәкертләрегезгә гармунның серләрен, нинди серләрне ачасыз? Һәм ашып буламы? Гомумән кызыгалармы гармунда баянда уйнарга? Әйе, студентлар килә. Алар инде кайсы музыка мәктәбен бетергән балалар, кайсы музыка көллиятен, яисә педагогика көллиятен бетереп киләләр, Арчадан, Казаннан, башка шәһәрләрдән. Әгәр дә ул яхшы уйный икән, мин аларга фразировка өстендә эшлим, белән техниканы җитмәгән урыннарын эшләп бетерәм. Музыкаль белеме булмаган студентлар да киләләр, аларга инде башлыйбыз. Аларның теләге генә бар, әйме? Аларның теләге генә бар. Өйрәнәсе килә. Өйрәнү институтта укыгач инструментта уйный белергә тиеш. Шуның өчен аларга менә шушы дисциплина бар, инструментта өйрәнү. Мин аларны башлангыч гына үтеп калмыйм. Алга таба да өйрәнергә, үзләре җыелып, ансамбль ясап, уйнарлык иттереп тә өйрәтәм аларны. Гармунны мөмкинме? Менә минем теләгем бар. Син уйный беләсең бит? Белә ди, кая белсен инде. Менә теләге бар, уйный белми. Шуңа күрә без останы тыңлыйк. Илнур кунакка килеп безне сөендергән өчен рәхмәт. Әле синең тагы бер музыкаль бүләгең бар дип беләбез. Димәк, синең тарафтан гармунда, баянда уйнарга теләүче һәрбер кешегә ишек ачык. Уйный беләме ул, белмиме, махсус белеме бармы? Синнән хәтта тагы да остарак итеп уйнарга өйрәтәчәксең. Хәзер без сүзне Илнурга бирибез шулай бит. Ул биеп кал дигән баяндагы поппури белән сезне сөендерер. Илнур, рәхмәт. Рәхмәт. Теге көйне шыңгырдата торыйм әле, Илнур барып җиткәнче ничек булсын ул?
Афарин, бик зур рәхмәт. Афарин Илнур Ганиевка. Менә бит оста уйнагач, хәтта үземнең дә уйнысылар килеп китте. Тыңла. Театрда Исмәгыйльне уйнау бәхете тәтісә, монда манзарада Хәлилне уйнап була. Син Галия Бану образына кіріп сау була шатыр. Күңелле дайын синең белән алмас. Бездән сезгә бүләк күтәренке кәеф, манзара тапшыруының иҗат төркеме һәм без Алмаз Гәрәев Зөлфия Шәмсуарова иң изге игелекле теләктә сезнең белән саубулашабыз. Баян күтәреп Исмәгыйль килә, әйдә киттек тизрәк. Хөрмәтле тамашачылар, киләсе очрашуларга кадәр.